إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юқтан бар қылып, бізні өзінің шексіз неғметлерінде, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне чакырам тақвалыкка, Аллаһыга тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәп, харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Әмерләрен тиешенчә үтәгез, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, ягъни Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Бүген сезгә Куръани Кәримдә килгән гыйбрәтле, ихтибарга лайык булган бер кыссаны сөйләп китәсем килә. Ул кысса Имам Бухарида да килә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: шулай бер вакыт Муса пәйгамбәр Бәну Исраил халкын җыеп, аларга дәрес биргәндә, арадан берсе сорау бирде: "Җир өстендә иң гыйлемле кеше кем?" дип. Һәм Муса алейхиссалам үзен күрсәтеп мин диде. Әлбәттә, бу Мусаның тәкәбберлеге түгел. Мусаның гайрәте шундый иде. Ул ревностный иде. Ул икенче була алмады. Ул һәр вакыт беренче булырга тырышты. Шуңа күрә Миграҗ вакытында да Пәйгамбәребез Мусаны күргәч, Муса елады. Нәрсә дип елады? Миннән яшрәк, мине узып китте дип. Аның халкы күбрәк ди, миңа ияргәнгә карый, аңа күбрәк иярделәр дип елады. Ул шундый гайрәтле иде. Һәм аның бер кайчан да икенче буласы килмәде. Шулай итеп ул мин дип әйтте. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Аллаһ аның бу җавабыннан риза булмады ди. Риза булмады ди. Ул дөрес әйтмәде. Һәм Мусага нәрсә дип әйтте? Бар шундый урын, ике диңгез бергә кушылган ди. Шул урында синнән гыйлемрәк бер бәндәм яши дип әйтте. Бу хәбәрне ишеткәч, Муса алейхиссалам шундук ният кылды. Бүтән эшен ташлап, китергә шушы ике диңгез кушылган урынга эзләп табырга һәм аның да гыйлемен алырга. Аның да гыйлемен алырга. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сораганнан соң Муса, мин ул урынга ничек барып җитим дип. Аллаһ Тәгалә аңа нәрсә диде? Үзең белән юлга балык ал диде. Ашарсың шунда юлда, балык ал диде. Шул балыгың югалган урында минем шул бәндәмне чыратырсың. Устазың сине шунда көтә диде. Шуннан соң Муса җыена башлады сәфәргә. Һәм үзенең хезмәтчесе Юшак нәрсә диде чакырып бу егетне? Кәрҗингә балык сал диде, тире балыкны. Һәм шуның белән бергә сәфәргә чыгабыз диде. Һәм нәрсә диде? Бу Кахф сүрәсендә килә. 62-нче аяттан 82-нче аятка кадәр менә шушы кыссаны без күрәбез. Ике диңгез, карагыз гайрәте ничек аның. Үзеннән гыйлемлерәк устазны булуын белгәч тә, бөтен нәрсәне ташлап шуңа барып, аның белән бәхәсләшергә түгел,
Аның белән көч сынашырга түгел. Ни өчен? Аның гыйлемен алырга ниятләде. Һәм нәрсә диде хезмәтче егеткә балыгын алганда? Елларымны югалтсам югалтам диде. Ләкин Аллаһ әйткән 2 диңгез кушылган җиргә барып җитәбез диде. Туктамаячакбыз диде. Һәм алар зур юл үттеләр. Туктамадылар. Бардылар да бардылар. Һәм диңгез 2 диңгез кушылган урынга барып җиткәч, Аллаһ Кахф сүрәсендә нәрсә ди? Ул үзенең аруын сизде ди. Аруын сизде. Аңа хәтле, карагыз, Аллаһ кешегә нинди көч бирә, гайрәт, табигать бирә, химмәт бирә. Үзеңә максат куйсаң, шул максатка барганда ару талуны белмисең. Кай вакыт авылда көне буе ниндидер эш эшләп йөрисең, эшең биткәч, чәй эчәргә утыргач, арып үлеп биткәнмен икән дип әйтәсең. Моны һәрберегез белә бу хәлне. Шуңа күрә адәм баласының табигаты, җаны нинди? Максат куйса, ул армый. Ашамый да, эчми дә, йокламый да, ул барала. Әллә нинди эшләрне эшли ала адәм баласы. Шуның кебек 2 диңгез кушылган җиргә җиткәч, Аллаһ нәрсә ди? Муса арганын сизде ди. Булды, барып җитте. Ләкин әле остазны тапмады. Шуннан соң алар йоклап алырга, ял итәргә булдылар ди. Алар йоклаган арада Аллаһның әмре белән кәрҗиндәге балык терелә һәм шапаланып кырдагы диңгезгә сикереп юкка чыга. Йокыларыннан уянгач, ул хезмәтчесе белән сәфәргә китә. Ләкин хезмәтче әйтергә оныта Мусага, балык югалды дип. Һәм күпмедер вакыт киткәннән соң Муса әйтә, минем ашыйсым килә ди. Кая теге балык ди? Әйдә пешер ди. Шуннан соң хезмәтчесе әйтә, мин онытканмын әйтергә Муса ди. Ул балык кәрҗиннән сикереп юк булган, качкан ди. Шуннан соң Муса галейхиссалам аңлый, балык качкан урында остаз булачак һәм кире борылып шул урынга кайта һәм Аллаһ Тәгалә аны шушы бөек остаз белән күрештерә. Әлеге остазның исеме Хизр дип килә. Хизр дип әйтәләр аны кайбер татар китапларында. Һәм Аллаһ Тәгалә үзенең вәгъдәсендә тора Муса галейхиссаламга Хизрны табырга, очратырга насыйп итә. Кем ул Хизр? Галимнәребез Хизр мәсьәләсендә 2гә бүленделәр. Кайберләре Хизрны пәйгамбәр дип әйттеләр. Хизр пәйгамбәр ул диделәр, чөнки аңа вахый килә диделәр. Кайберләре юк, аңа вахый килсә дә ул пәйгамбәрләр исемлегендә юк. Ул изге хәерле кеше, чөнки Аллаһ Мәрьямгә дә вахый җибәрде дип дәлилләнеп, аны хәерле бер изге бәндә дип әйтәләр. Шуңа күрә бар галимнәр пәйгамбәр дип әйтүчеләр, бар галимнәр пәйгамбәр түгел, ләкин һәр хәлдә Куръанда ничә аят шушы Хизр хакында һәм аның гыйлеме турында килә. Бу беренчесе. Икенче мәсьәлә, Хизр пәйгамбәрме, изгеме, аның хакында халыкта бик күп сүзләр йөри. Элек-электән күп халыклар Хизр белән Ильяс, 2 пәйгамбәр, алар икесе дә исән һәм алар җир буйлап йөриләр кешеләрне юл хәсрәтләреннән, юл фаҗигаларыннан саклап йөриләр дигән инану бар. Һәм моны да галимнәр тикшерәләр. Һәм шул галимнәрнең берсе Риза Фахриддин хәзрәтләре, безнең инде бөтен Рәсәй мөфтие булган галимебез, моннан 100 ел элек китабында яза нәрсә ди? Миндә булган дәлилләр күрсәтә ди, Хизр белән Ильяс бүген исән түгел ди. Шуңа күрә Хизр Ильяс диләр, кайбер әбиләр Хизр Ильяс юлдаш булсын диләр. Мин моның белән килешә алмыйм ди, аларның бу дәлилләре катгый түгел ди, шанычлы түгел ди. Һәм тагын нинди дәлил китерә? Хизр белән Ильяс бүген исән булсалар, кешеләрне дөньяви хәсрәттән түгел, ахирет хәсрәтләреннән саклап йөрерләр иде ди. Кеше күферлектә булганны исламга чакырыр иделәр ди, юлдагы фаҗигалардан түгел дип әйтәләр. Шуңа күрә бу сүзне дөрес түгел дип әйтәләр. Шулай итеп, Мусага кайтабыз. Аллаһның рәхмәте белән Муса
Хизырны эзләп таба. Алар сәламләшкәннән соң Хизыр аңа: "Син Бәну Исраилдан килгән Мусамы?" дип сорау бирә. Муса аңа: "Әйе" ди. "Мин Муса, синдә булган хак гыйлемнәрне алырга килдем" ди. Шуннан соң Хизыр әйтә: "Син ди, минем белән синең сабырлыгың җитмәс" ди. "Түземлегең җитмәс синең" ди. "Һәм Аллаһ миңа" ди, "сиңа бирмәгән кайбер гыйлемнәрне өйрәтте" ди. "Ә сиңа да миндә булмаган гыйлемнәрне бирде" ди. Шуңа күрә кем галимрәк дигәндә, әгәр дә гомумән Муса белән Хизырны чагыштырсак, җәмәгать, әлбәттә Муса беренче. Әлбәттә ул заманда Мусадан гыйлемлерәк кеше булмады. Ни өчен? Чөнки Муса ул пәйгамбәрләр арасыннан да иң дәрәҗәле пәйгамбәрләрнең берсе булып тора. Ләкин Хизырның өстенлеге нәрсәдә булды? Хизырда Мусада булмаган кайбер гыйлемнәр бар иде. Менә шушы кайбер гыйлемнәрне алыр өчен Муса галимрәк булса да, дәрәҗәлерәк булса да, ул остазга барып шуннан гыйлем алды. Муса алейхиссалам үзеңә өйрәтелгән хак белемнәрне, Аллаһ Коръәндә әйтә, "Миңа да өйрәтү өчен сиңа иярсәм буламы" ди. "Синең артыңнан барсам буламы" ди. Хизыр аңа нәрсә диде? "Минем белән йөрергә синең сабырлыгың җитмәс шул" ди. "Хикмәтен аңламаган нәрсәләрдә син ничек сабыр итәрсең микән" ди. Шуннан да, мөхтәрәм җәмәгать, күп вакытта тормышта булган ниндидер хәлгә дөрес бәя бирү өчен, дөрес нәтиҗә чыгару өчен нишләргә кирәк? Ул мәсьәләдә гыйлем кирәк һәм тәҗрибә кирәк. Гыйлем һәм тәҗрибә кирәк. Әгәр дә синең өстеңә килгән күп кенә авырлыклар, сынауларның хикмәтен аңласаң, Аллаһы Тәгалә сиңа ник бу сынауны бирде? Ник бу авырлыкка төште? Шул вакыт син кемнедер сүгеп утыру түгел, ә Аллаһыдан булган хикмәтне ишетерең. Һәм сиңа сабыр итү күпкә җиңел булыр иде. Шуңа күрә сахабалар авырлык килмәсә кайгыра башлаганнар. Аллаһ мине онытты микәнни? Мин шундый өметсез микәнни? Аллаһ бит яраткан бәндәсен сыный дип, алар сынау килсә сөенгәннәр, һәр хәлдә сынауны сорамасалар да. Муса алейхиссалам Хизырга җавап итеп, әлбәттә Мусаны алай гына туктатып булмый. Нинди юл үтте? Хизырны эзләп тапты. Хизыр әйтә: "Юк, минем белән бара алмыйсың, түземлегең җитмәй" ди. Муса әйтте: "Җитә түземлегем" диде. Аллаһ теләсә диде, "Син мине сабырлардан табырсың, синең әмреңнән чыкмам" диде. Һәм үзенекендә торды. Шулай итеп, Муса алейхиссалам сабыр итәргә ниятләде. Ләкин беләбез, әле нинди сынаулар киләсен ул белми, аңламый иде. Һәм менә бу хакта Кәхф сүрәсен укысагыз, анда барысы да килә. Хизырның нинди сабакларын без күрәбез. Анда 3 төп сабак килә. 3 төп сабак килә. Беренчесе, Хизыр белән Муса сәфәргә чыгып киткәч, алар диңгез ярына киләләр. Һәм аларга диңгез аша чыгырга кирәк була. Елга аша, су аша чыгырга кирәк була. Һәм алар көймә эзли башлыйлар. Көймәгә утырып, шулар белән бергә чыгырга. Һәм шундагы кешеләргә мөрәҗәгать итәләр. Ул кешеләр Хизырны танып алалар. Хизыр инде алар арасында хикмәт, галим иясе була, гыйлем. Һәм аны хөрмәт итеп, үзләренең көймәләренә чакыралар. Бер тиен акча сорамыйлар. Чөнки беләләр Хизырның нинди хөрмәтле, ихтирамлы кеше икәнен. Шуннан соң Муса белән Хизыр көймәгә утырып, алар йөзеп китәләр. Ләкин күпмедер вакыттан соң Хизыр нишли? Көймәнең төбендәге тактасын кайыра башлый. Һәм шул тактаны сындырып, көймәне тишә. Бу хәлне гайрәтле, гаделлек өчен көрәшүче Муса карап тора һәм аңламый. Ул аңламый, гаҗәпләнә. Ничек инде безне хөрмәт итеп утырттылар, безне диңгез ашап чыгалар, су аша, анда нәрсә? Бу рәхмәт әйтәсе урында диңгездән барган көймәнең төбен тишә. Әллә нәрсә дип әйтә? Алар бездән берни сорамадылар ди. Безне хөрмәт итеп утырттылар ди. Ә син ди, шушы көймәне тишеп, аларны батырмакчы буласыңмы әллә ди? Әллә аларны хәлак итмәкче буласыңмы ди? Син бик зур гынах эшлисең бит дип,
Шәкірт нишли, ұстазны үйрәтә башлый. Үйрәтә башлый. Шыннан да бірінші қарауға Хизырның іші хайырлы болып көрінмей. Ләкин Муса алейхиссалам ашықтырса да Хизыр аның хикмәті башқа бола. Һәм ол аның хикмәтін соңырақ сөйләргә уйлый. Һәм нәрсә дип әйтә? Әйттім бит мин сиңа ди. Синең сабырлыгың җитмәс ди. Шул вакыт алар күрәләр, Пәйгамбәрбез әйтә, көймәнең кырыена бер кичкенә кош килеп кунды ди. Һәм үзенең томшыгы белән, клюв белән суны алды ди диңгездән. Һәм Хизыр Мусага әйтә, Муса кара ди. Синдә булган, миндә булган гыйлемнәр ди. Аллаһның гыйлеме белән чагыштырганда ди, менә бу кошның томшыгына кергән су кебек тә түгел диңгез каршында ди. Бездәге гыйлем бик аз ди. Без күбәйберне белмибез ди. Күбәйберне аңламыйбыз ди. Шуңа күрә син дә миңа сабыр итәм дип әйттең, ә үзең сабыр итә алмадың ди. Шулай иттереп Муса алейхиссаламга гыйлем бирә. Муса алейхиссалам искә төшерә вәгъдәсен. Һәм онытканым өчен вәгъдәмне оныттым, сабыр итәм дип әйттем, сабыр итмәдем. Мине кичер, җәзага тартмады, ягъни мине калдырмады үзең белән ди. Һәм Хизыр аны гафу итә. Беренче сынауны үтә алмады. Шуннан соң алар көймәдән төшеп, сәфәрләрен дәвам итәләр. Һәм аларның каршыларына башка балалар белән уйнаучы бер кичкенә малай килеп чыга. Һәм көтмәгәндә Хизыр нишли? Бу малайны тотып алып халак итә, үтерә. Тегесендә инде оныткан иде Муса вәгъдәсен, шуңа бызды. Ә монда онытмаса да ул түзә алмады. Һәм нәрсә диде? Бер гаепсез баланы үтердең түгелме ди? Син бик начар гамәл кылдың дип әйтә. Шуңа күрә бысында белә торып килешүне боза. Хизыр аңа, мин бит сиңа сабыр итә алмассың дип әйттем дип әйтә. Шуннан соң Муса алейхиссалам аңлап килешүне бозуын. Ул бит әйтте, мин сабыр итәчәкмен диде. Әгәр сиңа тагын берәр сорау бирсәм, тагын бозсам, минем белән сәфәреңне үз дип әйтә. Булды, тагын 3нче мәртәбә бозам икән килешүне. Булды, битте, сәфәреңне минем белән үз дип әйтә. Һәм без күчәбез 3нче сабакка, 3нче дәрескә. Сәфәр аларны алып килә бер авылга. Алар шушы авылга килеп, халыктан ашарга сорыйлар. Үйләргә кирип, ләкин аларны беркем дә кабул итми. Теге көймә хуҗалары кабул иткән кебек, юк, кабул итмиләр, ашарга бирмиләр, аларны кунак итмиләр. Шуннан соң шушы бер өйдән аларны куып чыгаргач, шул вакыт чыкканда ул бер стена күрә, шушы икрында, стена. Һәм ул стена менә ишеләм дип тора, дивар стенасы инең. Шуннан соң ул моны күреп, бүтән эшен ташлап, бу стенаны төзәтә башлый. Авам җимерләм дигән стенаны ул бүтән эшен ташлап, кладка ясап, ул аны яңадан аумасын өчен төзәтеп куя. Шунда Муса тагын сүзсез кала. Тукта, безне ди, булар үйләренә дә кертмәделәр ди. Булар безне куып чыгардылар. Ә син буларга яхшылык кылдың, бар акча булса да сора инде ди. Син бит аларның стеналарын төзәттең ди. Шунда Хизыр аңа нәрсә ди? Менә шушы урында без синең белән аерылышабыз ди. Битте ди, минем дәресләрем сиңа битте ди. Хәзер мин сиңа сабыр итә алмыйча сораган нәрсәләреңнең һәрберсенең хикмәтен аңлатам ди. Һәм иң беренче сабак көймәне тиште. Аларга яхшылык кылган көймә хуҗаларының көймәсен тиште. Мин төбен тишкән көймә ди. Ул диңгездә хезмәт итүче, үзенең гаиләсен, семьясын туйдыручы ярлы мискин кешеләрне киде. Ул көймәнең, лодканың хуҗалары ярлы мискиннәр ди. Аларның көймәдән башка доходлары юк ди. Менә шулай кешене утырталар, балык күчерәләр, башка юк ди. Алайса нигә тиште? Ләкин ди, миңа ди, көймәдә йөзгәндә хәбәр килде ди. Суның теге башында явыз патша тора ди. Аңа түзүк көймәләр кирәк ди. Шуңа күрә ул кешеләрен бастырып куйган ди. Кемнең көймәсе яхшы булса, тартып ала ди. Сорап тормый, талый да ала ди, талый да ала ди. Менә алар безне калдырып, тегендә җиткәндә ди, аның төбе тишек булачак ди.
Явыз патшага тишек күйме кирәкми ди. Ул аны ди кайтып төзәтә дә ди, ләкин күйме белә кала ди. Менә аның хикмәте шунда иде ди. Җимерек күйме патшага кирәкми ди. Шулай иттереп, күймәгә зыян китергән кебек күренсә дә, ул аларның күймәләрен саклап калды. Саклап калды. Һәм Аллаһ Тәгалә дә кай вакыт җәмәгать безгә ниндидер авырлыклар биреп, каядыр безне нәрсәдәндер туктатып, тагын да зуррак әйбердән саклый. Әмма без аны аңлый алмыйбыз. Кай вакыт нәрсәдер аласы килә, нәрсәгәдер барасы килә, нәрсәнедер ирешәсе килә. Менә бу өйне аласы килгән иде, ала алмады. Бу машинаны алам дигән иде, сделка барып чыкмады. Бу кыз моңа кияүгә чыгам дигән иде, никтер никах булмады. Күңелеңне төшерергә ашыкма. Аллаһтан дуга кылдыңмы? Кылдың. Аллаһка тәвәккәл кылдыңмы? Кылдың. Димәк, хәерлесе ул түгел. Һәм күп кенә вакытта җәмәгать ихтибар бирегез. Бер атнадан, бер айдан, бер елдан аңлап аласыңдай нәрсә дип әйтәсең, ярый теге вакытта булмаган әле бу әйбер. Аллаһ хәерлерәген бирде бит миңа дип куясың. Сабырлык кирәк. Сабырлык безгә җитми. Икенче хикмәт. Юлыбызда очраган егеткә килгәндә ди, үтерде бит теге баланы. Аның әти-әнисе бик яхшы кешеләр ди. Бик иманлы кешеләр ди. Һәм миңа хәбәр килде ди. Ягъни Аллаһтан вахый килде ди. Бу малай үсеп җиткәч явыз булачак. Имансыз бер җәберләүче залим булачак. Кешеләрне һәм әти-әнисенең бөтен тормышын җимерәчәк. Шуңа күрә бу хәлгә килмәсен өчен мин аның гомерен алдым ди. Аллаһ ди вәгъдә бирде, аларга башка изге балалар бирергә ди. Аллаһ бирде, аларга башка изге балалар бирергә ди. Шуңа күрә җәмәгать кай вакыт тормышта нидер килеп чыкса, Muradına irişsen, elbette şatlanasın, kuvanasın. İriş almağında kaygırabız. Allah Kur'an'da Hadid, Timir suresinin 23. ayetinde nerse deyil? لِكَيْ لَا تَأْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُ بِمَا أَتَكُمْ deyil. Nersenidir yuğaltsağız deyil. Yuğaldı, barıp çıkmadı, kuldan çıkındı. Biznesmennin tigi proyekti ne udalsa, nersenidir yuğaltsağız deyil. Ашықмағыз киінірге дей. Не спешите дей, печалиться дей. Хам нәрсәнедір тапсағыз, алсағыз. Ашықмағыз сиінірге дей. Ашықмағыз дей. Чөнки һәр бір әйбір ахырдан цыплят по осени считают дей. Шуңа күрә һәр бір әйбір хайыры белән булсын дип әйтергә кирәк. Монда дагын Аллаһ Тәгалә әти-әнидән әле шушы кичкенә баланы алып, аларны бик зур афәтләрдән саклады, хайырлы балалар вәгъдә итәм диде. Өченчесе, җимерек стенаны торгызып куйды. Мин торгызган стена ди, ул бу шәһәрдә яшәгән 2 ятим сабый баланыкы ди. Бу аларныкы ди. Һәм шуның астында ди хәзинә яшерелгән, клад ди, сокровище ди. Бик күп акча, мал яшерелгән ди. Һәм ул балаларның әтиләре яхшы кеше иде ди. Яхшы кеше иде ди. Ләкин сабыйлар яшьләй әтиләрен югалтып ятим калганнар. Алар үзләрен яклый алмыйлар. Хәзер бу стена җимерелсә, аның астындагы клад чыга. Һәм аны алып бетерәчәкләр, ятимнәргә калмаячак. Ләкин Аллаһ нишләде? Карагыз. Изге әтинең дугасы. Әти күптән үлгән инде. Ләкин әти үзе хайырлы булган, иманлы булган. Һәм димәк, балалары өчен дуга кылган. Әти үлсә дә, аларның яклаучыларын Аллаһ алса да, әтин алды бит, ятим калдылар. Шушы әти калдырган дуга белән Аллаһ шушы стенаны күтәрергә кемнәрне җибәрде? Кылатчыкларны. 2 пәйгамбәрне җибәрде. Яки бер пәйгамбер, бер изгене. Хизр белән Муса килеп, әллә кайдан, әллә нинди җирләрдән килеп, стенаны турайтып куйдырттырды. Һәм бу кыйсса Коръәндә дөнья биткәнче дәвам итәчәк. Шуңа күрә балаларыгызга дуга кылыгыз. Сез китеп барсак та, без китеп барсак та, безнең дугабыз белән Аллаһ балаларыбызны саклаячак һәм малыгызны, ризыгыгызны халал юл белән табыгыз. Аллаһ Тәгалә безнең балаларыбызга да иншалла бәрәкәтен бирәчәк. Шуңа күрә җәмәгать, өченче хикмәт шунда булды. Һәм Хизр ахырында нәрсә диде? Мин
bir işimni de үз ихтиярым белән, үз башымнан эшләмәдем ди. Үз теләгем белән кылмадым. Һәм бу ди, син сабыр итә алмаган эш дәреснең аңлатмасы сиңа шул ди. Шулай итеп, алар аерылышалар. Һәм икенче бер хадистә, ул да сахих хадистә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Аллаһның рәхмәте яусын безгә ди һәм Мусага ди. Пәйгамбәрбез дуа кыла. Безгә дә Мусага да Аллаһның рәхмәте яусын ди. Шул вакытта Муса тагын да сабыр иткән булса ди, Хизрдан әле тагын да күбрәк гыйлемнәр алган булыр иде ди. Шуңа күрә сабырлыкның төбе сары алтын. Тормышта нинди генә максатка ирешәм дисәң дә, гыйлем алып галим буласың киләме, сабырлыксыз булмый. Сәүдә кылып, яхшы закатлар түлисең киләме, хезмәтсез, сабырлыксыз булмый. Гаилә корып, яхшы ир буласың киләме, кияүгә чыгып, яхшы хатын буласың киләме, яхшы ата, яхшы ана буласың киләме, яхшы ул, яхшы кыз буласың киләме, сабырлыксыз булмый. Аллаһка иман китереп, хайырлы мөмин буласың киләме, сабырлыксыз булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сабырлыкка нәрсә диде? Иннама юваффас-сабируна аҗрахум бигайри хисаб диде. Сабырларга гына диде, әҗр савапны хисапсыз бирәчәкмен диде. Аллаһ үзе генә белә күпме бирәсен. Шуңа күрә һәрбер җирдә сабырлык, хикмәт кирәк. Урамда нәрсәдер күреп, кемнедер күреп, шундук приговор чыгарырга ашыкмагыз. Бәлки аның гызыры бардыр. Бәлки син дөрес аңламагансың, дөрес күрмәгәнсеңдер. Каядыр тормышта нәрсәдер югалтып, тизрәк битеренергә, тизрәк акырынырга тыртынмагыз. Аллаһның хикмәте шундадыр. Бәлки Аллаһ сине тагын да зур сынаулардан, авырлыклардан саклагандыр. Нәрсәгәдер киләм дип тә, ирешәм дип тә барып җитә алмасагыз, күңелегезне төшермәгез. Аллаһка тапшырыгыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә хайырлы дөнья, хайырлы ахирәтләр насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.